Безнең телерадиокомпания Русфонд хәйрия җәмгыяте белән берлектә ката авыру балаларга булышу проектын дәвам итә. Узган юлы сез Рузилә Хафизовага ярдәм иттегез. Барыгызга да зур рәхмәт. Бүген яшь ярымлык Таһир Фазлыевның авыру тарихы. Малайның тумыштан 2 аягы да чалыш. Аларны дәваларга кирәк. Когда встает, он вот эту ногу вот так ставит на ребро, вот так. А должен же вот так вот ставить. Таһир Фазлыевка туганчы ук аякларының чалыш булуы диагнозы куелган. Дәвалануны шунда ук башлыйлар, аякларына гипс салалар. Тик көтелмәгән хәл була. Наступила у нас ветрянка, и болячки были даже на ноге. Кызамык белән авырда аяклары да бозылды. Без табиб рөхсәтеннән башка аның аяк киемен салдырдык. Аягында кабат начар үзгәрешләр башланды. Хәзер Таһирга 1 яшьтә 4 ай. Ул әлегә әнисе ярдәме белән дә йөри алмый. Малай биюләрне ярата. Дөрес, әлегә утырган җирдән генә карый. Когда Тагир научится ходить, Таһир йөри башлагач, мин аның белән куышлы уйнарга җыенам. Аның кәефе төшмәсен өчен куып тоттырачакмын. Фазлыевлар гаиләсендә 6 бала. Кайберләре шулай ук чалыш аяклар белән туган. Вакытында дәвалап тур айтканнар. Операция 210 мең сум тора. На фоне роста и Махсус аяк киемнәрен киюдән туктагач, аякларында кирегә үзгәрешләр башланган. Пансетта усулы белән аякларны кабат гипсларга туры килә. Шуннан соң 5 яшькә кадәр махсус аяк киеме брейслар киеп иргә тиеш. Малайга біз бергәләп ярдәм итә алабыз. Моның өчен 5542 номерына дети сүзе белән SMS хәбәр җибәрү дә җитә. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Ания Габадуллина, Ралина Абрамова, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары.